Коронавирус аркасында Татарстан Республикасы шул исәптән зәй күп функцияле үзәге документларны кабул итүне туктата. Алар 30 марттан 3 апрельгә кадәр элек кабул ителгән гозерләр буенча әзер документларны бирү өчен генә эшләячәк. В обычном режиме будет работать 30 марттан 3 апрельгә кадәр Татарстанда күп функцияле үзәк офислары элек кабул ителгән гозерләр буенча әзер документларны бирү өчен генә эшләячәк. Күп функцияле үзәктә документларны кабул итүне туктату карары илдә игълан ителгән эш атнасы вакытында үзәк офисларына килүчеләрне вирустан саклауны тәэмин итү кирәклеге белән бәйле. Үзәктә яңа документлар кабул ителмәячәк. Күп функцияле үзәк гадәти режимда эшләячәк. Хезмәткәрләр гражданнарга 8 843 222 06 20 телефоны буенча консультация бирәчәк. Беренче чиратта кирәкле хезмәтләрне алу өчен гозерне дәүләт хезмәтләре порталы аша электрон рәвештә бирергә мөмкин.